Авыл хуҗалыгы темасын дәвам итеп. Терлекчелек тармагы игенчелек белән бер рәттән район өчен мөһим тармакларның берсе булып тора. Әлеге тармакта елның теләсә кайсы фасылында кызу эш өсте. Алдагы видеоязмабызда Зәй районының уңган булган терлекчелек тармагында инде шактый еллар эшләп килүчеләр турында. Таң туды исә Баграш комплексы терлекчеләре эш урыннарына ашыга. Биредә аларны яраткан маллары кечкенә бозаулар көтеп тора. Нина Салдаева терлекчелек тармагында инде 30 ел хезмәт куя. Бозау карау эшенә алынганчы сыер саучы булып эшләгән. Biz başta sıyır savadırıq, sıyırlarıyım da. Sıyır savудан indi sıyırlarını alıp gidip bitirdiler onlar bunda. Buzau kararlığa köştük indi. Kın sayın işleyimiz indi, yolsuz neysiz. Һава торышының кырыс чаклары да терлекчеләрнең эшен туктатмый. Бозаулар һәр вакыт караулы. Алларыннан ризыгы өзелми. Пешәнен вакытында салып фуражны да тиешенчә биреп торалар. Эш 2 сменада оештырылган. Фермада 506 бош бозау исәпләнә. Аларның һәр кайсы тәүлегенә 800 грамм ортын бирә. Яшь малларны 4-нчедән алабыз, бозауларны 60 көннән соң. И үзебез эштә 70-кә хәтле җиткерәбез дигән, шуны җибәрәбез Хушылага. Жылга где-то 400 башлап китә инде. Яшь бозауларны карау аеруча җаваплы һәм игътибар сорый торган эш. Екатерина Григорьева да терлекчелектә 25-нче елын эшли. Моңа кадәр 9 ел дәвамында бозауларны салкын ысул белән тәрбияләгән. 98 елдан бирле эшлим. Башта 9 ел холодный методта яшь бозаулар карадым. Физик эш инде, өйрәнгәч авырлыгын күрмибез. Яратып эшлибез, яратмасак шуның хәтле еллар эшләмәс идек. Биредә һәркем җаваплылык тоеп, хезмәтен җиренә җиткереп башкара. Эш шартлары да яхшы. Бүлмәләрдәге чисталык биредә уңган терлекчеләр эшләвен дәлилли. Иң мөһиме ферма, маллар бар. Димәк, авыл яши, авыл кешесенә эш бар диләр алар. Чулпан Әмири, Әдилә Борханова, Денис Ипатов, Татарстан яңалыклары, Зәй районы.